Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлики хәзер булачак темалар хакында. Татарстан предприятиеләре Иннопром күргәзмәсендә яңа эшләнмәләр тәкъдим итә. Урал якларыннан республика нинди яңалыклар белән кайта? Тулырак Ләйсән Сабирова. Футбол буенча дөнья чемпионаты соннар белән шок каптыра. Казан нинди рекордлар куя, булар хакында тулырак Нияз Рахман. Мөслим авылы кооператив урамында яшәүчеләргә гаражларның кирәге калмый. Юл төзекләндерелгәннән соң аларга кирип булмаячак. Гараж юлларын биклибез дип әйттеләр. Бу хакта тулырак Мөслимнән Илшат Аюпов. Куелган бурыч үтәлгән, хәзер өйгә кайтсаң да була. Казанда футбол буенча дөнья чемпионаты вакытында иминлекне саклаган полиция вәкилләре бүген үз шәһәрләренә таралыша башлады. Берничә мең хукук сакчысы безгә Россиянең дистәләгән шәһәреннән килгән иде. Алар монда май уртасыннан ук эшләде. Иң мөһиме диләр, шәһәр халкына уңайсызлыклар ясамаска, кунакларның имин ялын тәэмин итәргә. Зур юлга кузгалыр алдыннан егетләргә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Шәһәр кунаклары һәм туристлары аларны нинди теләкләр белән озатты соң тулырак Ләйсән Сабирова. Үзәк юллар, туристик урамнар, истәлекле урыннар, транспорт объектлары, стадионнар, хукук сакчылары очрамаган урын булды микән? Ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән һәркем өчен ачык, һәркем белән итәгатьле алар, нинди сорау белән килүләренә карамастан. А чем вы общались? О футболе, вот шундыйлар. Безнекеләр түгел, Чувашиядән. Давно здесь не был в Казани. Казанда күптән булган юк. Җанатарлар зонасына ничек барырга кирәклеген сорадым, җиңел генә аңлатып бирделәр. Казандагы тәртипне бу көннәрдә Россиянең унлап төбәгеннән берничә мең полиция хезмәткәре саклады. Эшкә алар чемпионат башланырга 20 көн кала, 25 майда ук керешкән иде. Көнме, төнме, кояшмы, яңгырмы, уен бармы, шәһәрдә юкмы, алар постта. Очень хорошо, безопасность. Çok güzel. Барысының да югары дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтәсе килә. Полиция, волонтерлар сәгать кебек төгәл эшли. Айрым игътибар юлдагы иминлеккә. Казанга үз транспортында килергә теләүчеләр аз булмады. Океан артында яшәүләре дә комачау итмәде. Юхуди хезмәткәрләренә параллель рәвештә кагыйдәләрнең үтәлешендә күзәтергә, үз вәкаләтләреннән дә чыкмаска, кунакчылда булырга кирәк иде. It's your job. Туктатып документларны тикшерүгә тыныч карыйбыз бу аларның эше. Сезнең ил буенча сәяхәт итәбез. Машинабызның яше дә 50-дән узган. Бернинди проблема да килеп чыкмады. Юхуди хезмәткәрләре шулай ук төрле төбәкләрдән килгән иде. Кагыйдә һәркемгә бер, искәрмә юк. Я дважды был остановлен иногородними сотрудниками ГИБДД. Үземне 2 тапкыр чит шәһәрдән килгән юхуди хезмәткәрләре туктатты. Кем икәнемне әйтмәдем, ничек эшләүләрен күзәттем. Игътибарлы һәм итәгатьле булдылар. Тикшергә тиешле барысын да тикшерделәр. Имен юллар теләп озаттылар соңыннан. Күбесе өчен Казанга командировка тәмам, уңышлы хезмәт өчен бер төркем полиция хезмәткәренә Татарстан Ичке эшләр министрының рәхмәт хатын һәм истәлекле билге тапшырдылар. Павел Янкун Красноярскидан Казанга әле 2013 елда килергә теләге булган. 5 ел узгач кына мөмкинлек чыкса да, чемпионатның үзәгендә Казан-Арена янында хезмәт куйган. Курьезные случаи были, но они были веселого, хорошего. Төрле очраклар булды, әмма барысы да күңелле булып хәтердә калды. Россия җанатарлары да, Франция, Бразилия, Аргентина кунаклары да үзләрен әйбәт тотты. Эштә булмаганда бергәләп шәһәр карап йөрергә дә вакыт таптык. Дарья Куприянова Казанда 2нче тапкыр универсиададан соң шәһәр тагында үзгәргәнде. Кунак буласы гына түгел, яшәргә калырга теләге булуын яшерми. Спасибо руководителям. Универсиада авылында яшәдек, монда яшәү өчен дә, спорт белән шөгыльләнергә дә, хезмәт өчен дә барлык шартлар да бар. Безне шулай каршы алучыларга рәхмәт әйтәсе килә. Күбесе үзләренә кайтып китәчәк. Казан аларны кире инде кунак буларак көтеп кала. Ләйсән Сабирова, Салават Мөхәммәдуллин, Марат Зайдуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Уен үткән полиция хезмәткәрләре, футболчыларда таралышкан, хис тәэсирләр һаман да бетмәй. Россия халкы әле дә шимбәдән якшәмбегә каршы төндә узган уен нәтиҗәсе буенча фикер алышуын дәвам итә. Россия футболчылары соңгы секундка кадәр көрәшеп, миллионлаган кешенең мәхәббәтен яулады. Җыелма команда өчен хәлиткеч булган уенның онытылмас хисләрен Нияз Рахман яңартыр. Кулларында Россия эләме барабаннар, күңелдә өмет башкача була да алмый. Безнекеләр беренче тапкыр дөнья чемпионатының ширек финалында уйнады бит. Казанның футбол сөючеләрен ул төндә җанатарлар мәйданы берләштерде.
Әлбәттә, хисләрне тыйып булмый, кемнеңдер йөрәге кага, кемнеңдер кан басымы уйный, кемнәрдәдер бер дулкынга бердәм хәрәкәтләр берләштерә. Жанатарлар зонасында 25 мең кеше ләгә алмаучылар урамнан карый, өйдә утырып буламыни, Россиянең туп кертүе хисләр ташкынын ярларыннан чыгара. 120 минут искиткеч футбол безнекеләр соңгы мөмкинлеккә кадәр көрәште. Әйе, Россия хорватларга пенальти буенча җиңелде. Тик бу чемпионатта безнекеләрнең ширек финалга кадәр җитүе инде үзе бер тарихи вакыйга. Моны һәркем аңлый һәм футболчыларга рәхмәтен кызганмый. Интересный. Силы были наравне. Уен бик кызык иде. Кызганыч пенальти буенча оттырдык. Бу бит футбол, ничек бар шулай кабул итәргә кирәк. Команды сражались наравне. Командаларның көче тигез иде. Безнекеләр үзләрен бик дәрәҗәле тотты, булдырдылар. Игра была вообще шикарная. Наши ребята молодцы. Уен искиткеч булды. Бирдә кычкырып хәтта тавыш бетте. Россия җыелмасы белән горурланабыз. Шушындый чыгыш өчен зур рәхмәт аларга. Әбу Бамун урамы йокысөстен уенны монда урамы белән карыйлар менә танылган Бразилияле Томир Савойя Россия өчен җаната. Россия җиңмәде, ләкин җиңелмәде дә. Алар миллионлыган кешене телевидение экраннары алдында җанатарлар мәйданында берләштерде. Үз иле белән горурланырга өйрәтте. Чын футбол булар китте. Казан футбол белән яши үзебезнең команда чемпионаттан төшеп калса да, уеннарны карау туктамаячак, чөнки футболга бер гашык булып, аны икенче көнне ташламыйлар. Андый хисләр бер көнлек була алмый. Нияз Рахман, Рамил Шайдуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Уен тамамланган шәһәрләрдә беренче нәтиҗәләрне игълан итә башладылар. Әйтик, Казан җанатарларны җәлеп иткән иң популяр 5 шәһәр исемлегенә эләккән Казан аренаның үз рекорды, җанатарлар фестивале мәйданы рекордын 3 тапкыр кабатлый. Яңа саннарны Нияз Рахман җиткерер. Чемпионат барышында Казан арена барлыгы 254 мең футбол сөючене үзендә кабул итә. Башкала урамнарын 20 мең Австралия, Бразилия, Иран һәм Колумбия фанатлары шаулатты. Төрле телләр, культуралар һәм элемнәр футбол җырына кушылды. Казан футбол җанатарларын үзенә җәлеп иткән 5 шәһәр исемлегендә. Шулай итеп әйдәгез, уеннарга һәм соннарга күз салыйк. Футбол сөючеләр арасында иң популяр уен булып ширек финалда очрашкан Бразилия-Бельгия матчын атарга була. 6 июль көнне Казан арена 43 меңгә якын футбол сөючене җәлеп итә. Бу стадионның 95% дигән сүз. Иң аз тамашачылар Австралия белән Франция уенында була. Тик монда да соннар 40-ның теге ягында 41 мең кеше. Чемпионат көннәрендә төп мәйдан җанатарлар фестивале. Анда бу көннәрдә уеннарны 700 меңнән артык кеше карый. Әлбәттә, Россия уйнаганда 25 мең җанатар фан-фест зонасын тулысынча тутыра. Бу 19 июнь Россия-Мисыр, 6 июнь Бразилия-Бельгия, 7 июль Россия-Хорватия уеннары. Алда тагын 4 уен, димәк рекорд яңартылырга мөмкин. Казанның җанатарлар мәйданында кеше саны 1 миллионга да җитәр әле. Бу чемпионат шокка торырга өйрәтте инде, ахырга кадәр вакыт бар әле. Казанда уеннары башка уздырылмаса да, фанатлар үзәге чемпионат ахырына кадәр эшләвен дәвам итәчәк. Бүген футбол дөньясында ял командалары ярым финалга әзерләнә. Иртәгә финалга чыгу өчен көрәш тә башланачак. Санкт-Петербургта Бельгия һәм Франция спортчылары очраша. Уен кичке 9-да башлана. Мөслим районында кызык та кызганыч та хәл килеп чыккан. Авылның кооператив урамында яшәүчеләргә урамны төзекләндерүдән соң шәхси гаражларның кирәге калмаска да мөмкин, чөнки анда юлдан кирип булмаячак. Районның үзәк урамы матур булсын өчен җирле хакимият шундый карарга килә. Тик аны кабул иткәндә җәмәгатьчелек белән киңәшләшүне кирәк дип тапмыйлар. Халык шулай ди. Ике як фикерен дә Илшат Аюпов тыңлады. Гаражы бар, тик керергә юлы юк. Ягъфар Фахразиев һәм урамдагы күршеләре шундый хәлдә кала. Төзекләндерү эшләре бернинди кисәтү киңәшсез башланды диләр. Чыгу юлы яки гараж алдында, яки олы капка алдыннан гына булырга тиеш, күпләргә шундый таләп куелган. Ә менә кооператив урамы 118-нче йортның капкасы алдында да бордюр. Аның биеклеге 40 сантиметрлар чамасы. Кооператив урамында яшәүче башкалар белән аралашкач, хәл тагын да ачыклана төште. Баксаң, чыгу юлы бары тик капкадан булырга тиеш икән, ә гараж кирәксез бер корылма булып калачак. Галимовлар кер юлын шуннан ясауларын сорап караган. Безгә әйттеләр, не надейтесь, только капкага гына юл булачак, гаражга юл булмаячак. Гаражны биклибез. Гараж юлларын биклибез дип әйттеләр. Шуннан соң аптырагач инде без бардык поссоветка, заявление бердек. Безгә потому что гараж кирәк. Безнең ишек алдында машина тотып булмый. Безнең бәләкәй анда ишек алды. Минем үземнең хәлле кешем белән салган гаражым бар. Минем анда
халал гражданский правалар бойынша кіре алам, шыға алам. Мен аны ограничивает. Мен өзім еріспейтін, мен бывший прокурорский работник. Мен шындай оңайсыз халда қалдым. Урамлы шестартабыз қорын кірейбіз. Біздің территория болмаса ветінде біз кірерге тиішті боланы. Алар хәзер җирле үзидарәгә һәм прокуратурага гариза язган, милеккә булган хокукларын якларга җыйналар. Урамның төзекләндерелә торган участогында 40лап йорт бар. Ни өчен гараж юлын шулай ябып куйганнар? Килеп туган хәлгә аңлатманы бүген Мөслим авыл җирлеге башкарма комитеты җитәкчесе бирде. Кызганычка каршы бу урамнарда бар шундый гаражлар. Менә монда бер тимер гараж бар, тегендә таш гараж бар. Без инде аны анализладык. Эш башлаганда бу урамга менә без реконструкция үткәргән өлештә барлыгы 16 гараж бар. Кыш дәверендә аның 4-се генә кулланылышта булды. Без инде килдек. Менә бер ортак фикергә ясыйбыз капка төпләрен. Анда инде 4 кеше өчен бер иң нык озын урамның түсін югалтмасын өчен архитектура ягында, ландшафт ягында тиңгә китереп эшләргә ниятләгән идек. Күрәсең, бу җитәкчелек карары белән генә эшләнгән әйбер. Авыл җыенында мондый мәсьәлә күтәрелмәгән, халык шулай ди. Бу никадәр законлы гамәл соң? Моны хәзер прокуратура ачыклаячак. Авыл җирлеге башлыгы кирәк булган кешеләргә капкаларын күчерү яки күтәрү буенча да ярдәм булачагын әйтте. Тик менә гаражга керү юлын онытырга туры киләчәк. Күрәсең, кооператив урамында яшәүчеләргә машиналарын күрше урамга куеп, матур тротуарлардан җыю кайтырга кала. Мөслимнән Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Үзегездән борчыган мәсьәләләр хакында сез дә безнең редакциягә эш сәгатьләрендә 570-50-19 телефоны номеры аша шалтыратып җиткерә аласыз. Шалыда фатирны өлешләп түләү юлы белән алучылар проблемасын киләсе елга тулысынча хәл итәргә ышандыралар. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Хәзер автокаланың 65-нче комплексында 3 проблемалы йорт кала. Инвестор компанияләр белән килешү төзелгән, алар төзелешкә ярты миллиард сум акча кертәчәк. Моннан тыш тикшерү уздырганнан соң Шаллыда 12 объектны куллануга рөхсәт кәгазе булмауы да ачыклана. Бу сәүдә үзәкләре, медицина оешмалары, ягулык станцияләре. Шәһәр мэре андый очраклар буенча закон нигезендә чара күрергә буйырды. Рөхсәт юк икән, бу законга каршы килә. Суд карары нигезендә аларны ябырга хукукыбыз бар һәм без аннан файдаланачакбыз да. Бүтән тикшерү органнары моны күзәтеп торырга тиеш. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Күкмарага бүтән Россиядән татар теле укытучылары җыелды. Төп максатым балаларны уралашырга өйрәтү. Татар теле һәм әдәбияты укытучыларының бүтән Россия курылтаенда нинди мәсьәләләр күтәрелә һәм татар телен ничек укытырга җыйналар? Айзат Шаймардан. Җитештерү генә түгел, сатасы да бар. Син инде кәбестә үстердем дә, кәбестә бит аякланып китеп бармы кибеткә. Кооперативларга оешуның өстенлеге нидә һәм моңа нәрсә камашау итә? Гөлнас Сәйфетдинова репортажында. Татарстан бүген Россия төбәкләре белән берничә эшлекле килешү төзеде. Безнең республикадан Уралга инвестиция җәлеп итү тәҗрибәсе, Түбән Новгородтан Татарстанга компьютер программалары. Саклык банкы бездә ислам икътисады үзәге ачачак. Бу Екатеринбургта ачылган Иннопром халыкара сәнәгать күргәзмәсенең беренче көнендә ирешелгән килешүләр Татарстанда үз проектларын тәкъдим итә. Кайсы төбәкләр белән хезмәттәшлек артасын бу хакта алдагы материалда. Иннопром илнең иң зур сәнәгать күргәзмәләренең берсе. Төбәкләр ел саен иң алдынгы эшләнмәләрен тәкъдим итә. Татарстан машина, авиатөзелеше, нефть эшкәртү компанияләре проектларын. Мәйданда төбәкләр тәҗрибә алмаша. Рөстәм Миңнеханов нефть химиясендә цифрлы технологиялар, заманча авыл хуҗалыгы техникасы, газда эшләүче автомобиль модельләре белән кызыксынды. Соңгысы инде кагазга конкрет килешү булып ятты. Татарстан компаниясе Hyundai автомобильләрен газга күчерү һәм хезмәт күрсәтүдә катнашачак. У нас побольше 12 было Быел күргәзмәдә илнең беренче затлары катнашмады, әмма эшлекле программа бай иде. Әлегә Татарстаннан экспортка караганда Түбән Новгородтан импорт зуррак. Ике якка да файдалы хезмәттәшлекне 2020 елга кадәр исәпләнгән килешү тәэмин итәргә тиеш. Мы взаимодополняющие регионы, поэтому будем и дальше сотрудничать. Мы сегодня обсудили все вопросы, и связанные с системой управления, и работой с муниципалитетами. У таких наших соседей... Татарстан кебек инновациялы төбәкләрдән күпкә өйрәнеп була. Товар әйләнешендә тармакларны киңәйтүне күзаллыйбыз. Аерым игътибар инженер анализы өчен программалар язуга ясалачак. Татарстан Чиләбе белән дә бер технологик шылбырда, мисал өчен КАМАЗ җыю өчен металл алардан килә. Важно, чтобы наша экономика росла, и у вас тоже росли поставки. Мы вместе с вами в Алабуге вот этот СП открыли,
Это тоже хорошо. Это же, во-первых, импортозамещение. Во-вторых, это вот такой сигнал для всего рынка. Наш машиностроительный комплекс. Bizning mashina tuzilishi kompleksi sizning neftchilar bilan ishlaydi. Ikki orada bek tabiiy munosabatlar Chilaba bilan tovar aylanishining 6%-ni Tatariston olib turadi. Bu zo'r ko'rsatkich. Планнарны алар документка беркетеп куйды. Шундый ук документ Свердловск өлкәсе белән дә имзаланды. Нәк Иннопром кысаларында килешеп Алабуга икътисади зонасында Магнитогорск комбинатының үзәге ачылган иде. Безне иң беренче чиратта кызыксындыра Свердловск өлкәсе белән Татарстан арасындагы икътисади мөнәсәбәтләр. Былтыр 20 миллиардтан артык булса, быел товар әйләнеше инде оннан да артыграк булачак һәм иң мөһиме анда Татарстаннан чыккан товарлар күбрәк. Күргәзмәдә сәнәгать темалары белән генә шикләнмиләр. Бүген Рөстәм Миңнеханов Россия Саклык банкының Татарстанда ислам икътисады үзәге ачарга теләге барлыгы хакында хәбәр итте. Төбәккә инвестициялар җәлеп итү өчен яңа корал бу. Хәзер проектны Россия Үзәк банкы белән килештерәсе бар. Әмма яңалык озак көттермәскә тиеш. Лейсан Сабирова, Альфия Габдушева, Александр Федосеев, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Түбән Новгородтан Рөстәм Миңнеханов Төркиягә китте. Биредә ул әлеге дәүләтнең президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоганның инаугурация тантанасында катнаша. Аэропорттан Төркиянең Россиядәге елчесе Хусейн Дириос, Россиянең Төркиядәге елчесе Алексей Ерхов каршы ала. Инаугурация тантанасында Рөстәм Миңнеханов Рәҗәп Таyyip Эрдоган чакыруы буенча катнаша. Россия делегациясен Төркиядә хөкүмәт рәисе Дмитрий Медведев җитәкли. Татарстанда авыллар проблемасы үтә дә актуаль. Кооперацияләр оештырып, авылны саклап калырга кирәк. Тик анда әлеге эшне башлап җибәрерлек җитәкчеләр җитмәй. Кооперация хәрәкәтенең проблемалары хакында бүген Дәүләт Советында узган конференциядә фикер алыштылар. Фән эшлеклеләре, эшмәкәрләр, түрәләр үсеш юлларын эзли. Нинди тәкъдимнәр бар һәм нигә кайберләрен һаман тормышка ашырып та булмый? Фикерләрне Гөлнас Сайфетдинова тыңлады. 180 гектар мәйданда яшелчәсен дә җиләк-җимешендә үстерәләр. 17 фермерны берләштергән яшелчә бакчасы бу. Барлык инфраструктура булдырылган, оештыру эшләрен кооператив хәл итә, дәүләт ярдәме бар. Кооператив был создан в прошлом году. Кооперативка узган ел берләште. Утырту, орлыклар чәчү, җирне эшкәртү сусыйбын оештыру өчен барлык техникабыз да бар. Безгә теләге булган һәр фермер кушыла ала. Без аны өйрәтәчәкбез. Хәзер республикада 100дән артык кооператив теркәлгән, шуларның яртысы уңышлы эшли. Авылдашларның ышанычын яулаган, шул ук вакытта эшмәкәрлек сәләте булган оештыручылар җитми ди аграр министр. 250 миллион сум без быел да карадык кооперативларны үстерүгә. Әмма акчаны кемгә ышанып бирергә дигән шундый сорау бар. Һәм аларның бизнес планнары ничек, алар дөрес юл белән баралармы? Кооперативка оешучылар үзләренә очраган проблемалардан чыгып тәкъдим ясый. Кошкырт үстереп сатучы Ирек Хәмәдишев, мәсәлән, кредит бирүче айрым фонд оештырылсын иде ди. Бер кооператив членының, например, ипотека кредиты булса, или анда ул поручитель булып берсендә бер проблемасы булса, ул кешеләрне кооперативка алып булмый. Или алган җиракта проблема белән сталкиваешься, кооперативка кредит бирмиләр. Авыл хуҗалыгы кооперативларын үстерү буенча Татарстан 5 пилот төбәк составында күпләп яшелчә үстерү белән шөгыльләнүче авыллар бар. Яхшы уңыш алу серләрен белсәләр дә, товарны ничек киремли итү турында әлегә белмиләр. Кәбестә үстердем дә, ул кәбестә бит аякланып китеп бармый кибеткә. Ул я эшкәртелергә тиеш, я сакланырга тиеш. Ит, сөт, җиләк-җимеш, әгәр җиләк-җимеш бит аны гомере бик кыска, 3 көн экен. Аны каядыр бит инде катырга кирәк, сакларга кирәк. Менә бу мәсьәләләр әлбәттә алар бүгенге көнне элекеге сыман алдында менә шулай итеп урамга чыгып саттың гына түгел. Кооперативларга ярдәм итүче кадрлар әзерләүне үз өстенә алган дәүләт бюджет учреждениесе оештырылачак, районнарданың вәкиллекләрен булдыру планлаштырыла. В республике ведется. Республикада кооперативлар мәсьәләсендә аналитика һәм оештыруга кагылышлы зур эш алып барыла. Шул исәптән закон проектлары эшчәнлеген камилләштерү буенча да. Бүгенге конференциядә 200 катнашучылар арасында Башкортстан, Ульяновск, Мәскәү белгечләре бар. Алар тәҗрибә белән уртаклашты. Гөлнас Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Монда исә авылныкымы, шәһәрнекеме икәненә карап та тормыйлар. Бүген республикада эшмәкәр әни проекты башланды. Биредә бала белән өйдә утыручылар һәм сабыйлары бәлик булмаган хатын-кызлар катнаша. Зур уңышка ирешкән эшмәкәрләр 5 көн буе яшь әниләргә дәрес бирәчәк. Ахырдан укучы әниләр үз проектын тәкъдим итәргә тиеш. Иң тормышчаны 100 мең сумлык сертификат белән бүлекләнәчәк. Галия Садриеваның кул эшләрен югары сәнгать әсәренә тиңләп була. Шәшәкләр ярдәмендә ул яктырткычларга икенче сулыш эшерә. Идәндә басып торучы 2 метрлы зурлыктагы яктырткычларны бизәү идеясе интернетта утырганда туа. Үзе дә ясап карый һәм берсеннән-берсе матур композициялар барлыкка килә. Аның иҗат җимеше белән кызыксынучылар да озак көттерми. Роза чәчәкләре, василёклар, ромашкалар ясыйбыз. Интерьерларына куярга клиентлар алалар һәм күбрәк инде
алалар төрле чәч тараш салоннарына. Алсу Шәрәфетдинова рус теленнән репетитор, элек 18-нче мәктәптә татар теле укытучысы булып эшли. Сәгатьләр кыскартылгач рус теле укытуга күчәргә мәҗбүр була, ләкин баласы авырып китү сәбәпле анда озак эшли алмый. Мәктәпкә әзерләнү буенча да һәм шулай ук 1-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр дә балалар белән эшләргә исәп бар. Шмәкәрәни проекты Татарстанда әле беренче тапкыр уздырыла. Биредә бала тәрбияләү ялында утыручы һәм сабыйлары балык булмаган хатын-кызлар катнашалар. Проектка 400 гариза кабул ителгән. Шулар арасыннан 35-ңне сайлап алганнар. Әлеге чара 5 көн дәвам итәчәк. Шмәкәрәниләргә мастер-класслар һәм лекцияларда үткәрелә. Тәҗрибә тупларга килгән хатын-кызлар үз проектларында якларга тиеш. Результатом обучения Әлеге проектның нәтиҗәсе булып, хатын-кызларның иң яхшы дип саналган бизнес идеясы сайланып алына. Җиңүчегә 100 меңлек сертификат тапшырылачак. Конкурска эләгә алмаганнар өчен аерым программа каралган. Яраларның тулы гаилә түгел, авыру инвалид балалары бар, ДЦП балалары бар инде. Бу проект кысаларында алар үтә алмый. Без аларны Министерство социальной защиты шуларга, Министерство сельского хозяйства, алар белән чит элемтәдә булып, шулай булышырга уйлыйбыз. Әлеге проект Россиядә 2015 елдан бирле үткәрелә. Татарстанда беренче ел гына уздырылуына карамастан, катнашырга теләк белдерүчеләр саны буенча башка регионнарында уздыра. Шуңа оештыручылар аны киләсе елга тагын да киңрәк итеп үткәрергә тели. Чулпан Касымова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Россия төбәкләрендә татар теле дәресләре кимегән. Хәзер укытучылар яңа укыту алымнары хакында уйлана. Бүген татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 7-нче бөтен Россия корылтаенда мөгаллимнәр шул хакта сөйләште. Очрашу урынына язучылары һәм хөкүмәт эшлекләре белән дан тоткан Кукмара районы. Монда балалар бакчасы, мәктәпләр эше белән таныштыралар. Соңрак уртак проблемалар буенча фикер алышуда узды. Татарстаннан читтә татар телен укыту ничек бара? Бу хакта тулырак Айза Шаймарданов. Укытучыларны җыр, фольклор белән каршылалар. Бу зур Сәрдек авылы бакчасының кичкенәләре монда татарча тәрбия бирәләр. Алар нәрсәләр? Диаметрик фигуралар. Монысы Монзара авылы мәктәбе узган ел татар теле дәресләрен бөтен укучы сайлаган. Ана теленә карашны да үзгәртәләр, аны монда хәзер яңа өйрәтәләр. Матур, димәк, менә шушында елмаючан фотосурәт бирде. Һәр сүзгә, һәр төшенчәне аңлаткан фотосурәтләр күрсәтәләр. Шул рәвешле укучылар сүзләрне дә искә кала һәм нәтиҗәсе дә бермә-бер яхшырак. Һәр дәрестә диярлек шушында интерактив һәм проектор такталары кулланыла. Сәгатьләр саны кимеде дип төшенкелеккә бирелеп утырырга кирәк түгел. Татар телен ничек нәтиҗәле укытырга бүген тәҗрибә уртаклашалар. Венера Садыйкова Башкортстанның Уфа шәһәрендәге Габгади мәктәптәге татар теле укытучысы. Аның дәресләре аралашуга корылган. Без дәресләрдә әкиятләр тыңлыйбыз. Һәм әкиятләрне соңыннан рольләргә бүлеп үзебез дә сөйләп карыйбыз. Арытаба укучылар уй фикерләре, дәрестән соң уй фикерләре туса, минем шәхси сайтыма кереп, үзләренең уй фикерләрен дә белдерәләр. Без, димәк, заман технологиясендә кушып җибәрәбез. Тик проблемалар да җитәрлек. Узган ел милли телләрне укытуга үзгәреш кергәч, төбәкләрдә татар телен укыту бермә-бер кимегә. Менә бу Мордовиянең татар пештәсе авылы укытучысы Шәриф Камал туган авылда бүген татар теле нибары 3 сәгать кенә укытыла. Элек 5-нче класста 5 сәгать иде. Хәзер киметтеләр. 3 сәгать калдырдылар һәрбер класста. Башлангыч классларда да киметелде. 1 сәгать җитә бетми, но алайда без бик шат балалар өйрәнәләр. Татар теле дәресләре саны бар төбәкләрдә дә кимегән. Шуңа да укытучыларга бу очрашу аеруча мөһим. Һәрбер кеше үзенең проблемаларын сөйли, ишетәбез аларны һәм үзебезгә бер нәрсә үрнәк алабыз, бераз ничек әйтергә, рухи көч алабыз. Без инде Себердә туып үскәнбез. Столыпин реформасы вакытыннан безнең ата-бабаларыбыз күчеп киткән. Шунда тел һәм дин бездә югалып калмады, Аллаһка шөкер. Шуның өчен бездә ул барачак, Аллаһы бирсә. Уртак проблемалар һәм ата-аналар белән эшләү мәсьәләсе хакында укытучылар соңра үзләре генә сөйләште. Очрашу ябык ишекләр артында уза. Инде иртәгә аралашу Казанда дәвам итәчәк. Шунда ук Кырылтайның карары да кабул ителергә тиеш. Кукмара районыннан Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Бездә халык бергәләп эшли дә, ялда әйтә белә. Бу елларда Нурлат районында бөтен Россия Чуваш милли мәдәнияте бәйрәме уяф үтте. Монда инде ул 12нче ел рәттән оештырыла. Киләсе елга Аксубага күчәчәк. Татарстан халыклары нинди йолаларны яңартты соң, тулырак алдагы материалда.
Башкортстан ансамбле Нырлатта беренче тапкыр биредә катнашу өчен ерактан ук килсәләр дә, кәефләре күтәренке. Уяфта җырлана торган җырларны бик оста башкаралар. Дорога дальняя. Без бу бәйрәмгә шатланып килдек. Үзебезнең гармунчыбыз булганлыктан юл буе җырлап бардык. Бәйрәмгә Россия һәм Татарстан районнарыннан күп санлы фольклор ансамбльләре коллективлары җыела. Берничә ел рәттән катнашучылар да бар. Уяфта башкарылган әйлән-бәйлән җырлары барлык милләт халыкларын берләштерә. Бу дуслык бәйрәме. Кунакларны чуашларның милли ишемлеге сыра белән каршы алу бәйрәмнең традициясе. Уяфның максаты яшь буынга гырыф-гадәтләрне, йолаларны җиткерү. Быел яңалыкта керткәннәр чуаш халкының геройлар аллеясында танылган кешеләрнең тормышы белән танышырга мөмкин иде. Алар арасында рәссамнар, спортчылар, мәгърифәтчеләр дә бар. Кунаклар яңа туган сабый хөрмәтенә оештырылган йола белән хозурлана, сыра ясау серләренә дә төшен алды. Умартачы йортында да булдылар. Быел Уяф игелек һәм бердәмлек дивизиясында үтте. Чуаш милли мәдәниятен үстерүдә тырыш хезмәт күрсәтүчеләрне сәхнәгә чакырдылар. Андреевка авылы мәдәният йорты каршында оешкан Сапсел ансамбленә 25 меңгә сертификат тапшырыла. Бәйрәм гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көненә туры килгәнгә Нурлатыларны мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләклиләр. Бу дәрәҗәгә Дилүсә һәм Ильяс Әндәровлар лаек. Киләсе елга Уяф Аксубай районында үткәреләчәк. Бәйрәм символын район башлыгына тапшырдылар. Нурлат телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Альмера от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Хватит мечтать! В автоцентре Марка пора покупать! Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Безнең поликлиникада түләүсез кардиолог консультациясын алып булмый. Балага түләүсез рентген тикшерүнен 1 ай көтәргә кирәк. Акча түләсәң шул көндә. Ник алай? Хастаханәдә дәваланам. Даруларны үземә сатып алырга кушалар. Нишләргә? Мине дәвалау сыйфаты канәгатьләндерми, кызым. Һәр очракта да сезне яклаучы хезмәт барлыгын белеп тору мөһим. Сорауларыгыз бармы? Шалтыратыгыз. Сезгә полис биргән медицина иминият оешмасы түләүсез медицина ярдәме алу хокукыгызны яклаячак. Хөрмәтле кырындашларым, Татарстандылар, 19 февраль Керәшен мәдәнияте республика фестивале сезне онытылмаслык хис кичерешләр җыярга чакыра. Сезне 14 июнь кичке сәгать 5-тә Мамадыш районының Җырый авылына, Тырлау аланына китерауга көтәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезне. Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июль аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Вастанюрама 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан булытлы һава, температура 24 градус. Республикабызда уңай һава торышы хөкем сөрә. Температура нормадан артмый, кайбер районнарда яшенле яңгыр көтелә дип вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк чыгышта да явым-төшемнәр булачак. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскидан, көньяк батыштан уртача тизлектә җил, яшен вакытында көчәя секундына 15 метрны тәшкил итә. Чәршәмбе иртәсе кояшлы һәм җылы булачак. Ә сишәмбе төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары әллә ни үзгәрми. Температура 23 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә урыны белән яңгыр явачак. Температура шулай ук 24 градус. Ә Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда алмашынучан булытлы һава, җылылык 25 градуска кадәр.
Көн болытлы дип кошлар сайрамый тормый. Без дә һәр көнебезне файдалы ва бәрәкәтле итеп үткәрик. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк Сосиете Женераль берлеге дөнья күләм дәрәҗәдәге Россия банкы. Премиальный пакеты ул акчаларны кулай шартларда урнаштырып, уңайлы һәм югары хезмәт күрсәтүне тәэмин итә. Бош калабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 25 градуска кадәр. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 76%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-мин булыгыз.